Апастовский муниципальный район принял второй транш в количестве 256 коробок в рамках акции «Помощь рядом». Бүгін біздің бетенді республикада ердем ернеше деген акция старталды еді. Біздің енді бұсы икенче транш, икенче тапқыр міне бүлеклер жіберия біздің президентіміз. Һәм міне район башлығының ярдәме белән бүген сезгә дә килеп җиттек. Һәм шушы бүлекләрне сезгә ярдәм ернеше акциялары кысаларында тапшыруга рөхсәт итегез. Мин ышанам, бу иң кирәкле продукция бүгенге көндә зур итеп кабул итәрсез дип. Бик рәхмәт. Мен Аскарова Инзилия Илгизовна 2 бала үстерәм. Шушы ярдәмгә бик шатмын. Балаларыма Алла бирсә, ашарларына нияне пешереп ашатам инде Алла бирсә. Бик зур рәхмәт район башлыгына, президентыбызга бик зур рәхмәтемне белдерәм.